Буллинг, ягъни укучылар арасында бер-берсен кыерсыту, җәберләүгә каршы ничек көрәшергә, аны туктатырга мөмкинме? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Студияда Венера Әйтова, исәнмесез? Чучело, предать! Чучело, предать! Как вам не стыдно? Вы что делаете, ребят? Бездә еллар элек чыккан әлеге фильмны һәрберебездә караганы бар. Шулай да замана үзгәрә һәм буллингның төрләре дә һаманда зурая. Һәм бүген без студиябызда әлеге проблеманы күтәрергә булдык. Гомумән алганда, Семен Петрович Нчевульс, бу ни дәрәҗәдә безнең республикабызга актуаль проблема? Миңа калса, бу җәберләү, кыерсытылу агрессив булган балалар тарафыннан оештырыла. Һәм ул балалар саны күп булган мәктәпләрдә айрым чагылыш таба торган. Шәһәр мәгариф идарәсе белгечләрне чакырып, нәкъ шушы темага зур киңәшмә үткәрде. Һәм менә тагын бер кат бу кызганычка каршы бүгенге көндә инде киңәйгән һәм инде зур актуальлыкка ия булган төшенчә кызганычка булып тора. Фәния ханым, аңлатып китсәк, гомумән нәрсә соң ул? Буллинг, ничек аны танырга, ничек аңларга? Урысча дигәндә травля диләр. Травля да дип әйтәләр шулай ук аны. Травля диләр. Бүгенге ул проблема үсә кебек. Буллинг була и в детском саду, и в школе, на работе, в институте. Күп минем клиентларым бар, именно шундый проблема белән килгәннәре. Бу проблема хәзер арта, әлбәттә ул электә булган, хәзер дә бар, хәзер арта, ләкин аны менә безнең әйтәләр бит инде, булган проблеманы өйдән чыгармаска дип әйтәләр. Әлбәттә ул андый проблема булса, мәктәптән чыгармаска тырышалар аны. Менә безнең караучы тамашачылар да әйтергә мөмкин. Ул күп, ә без аны күрмибез дип. Менә шул мәктәптән, күллияттән чыкмаганга күрә ул. Ни өчен чыкмый? Чөнки мин әйтәсем килә, эш алып барылмый дип түгел, эш алып барыла. Әлбәттә инде монда әтиәниләрен дә чакыралар, класс җитәкчеләрен дә, шул балалар белән сөйләшәләр барсы белән дә. Ләкин ул менә шул мәктәп күләмендә, шушындый аралашу формасында ул кими. Шуңа күрә инде менә мәктәпләрдә, күллиятләрдә ул күп, ләкин аны кеше менә белеп бетерми. Рәхмә ханым, менә гади шаяру белән буллингны ничек аерырга? Беләсезме, ул элек-электә булган. Менә ул буллинг, ул инглиз сүзе. Һәм ул сугыш чукмары, җәберләү, хулиганлык төшенчәсендә. Мыскыллау, кешене кимсетү. Һәм менә моны кызганычка каршы әти-әни тиз генә үз баласында күрмәскә дә мөмкин. Ләкин моның симптомнары бар. Әгәр дә бала еш кына депрессиягә бирелә икән, әгәр дә аның мәктәпкә барасы килми, үз сыйныфташлары белән аралашасы килми икән, яки мәктәптән кайтканда ул ниндидер кеше йөрми торганрак урынны сайлыймы? Менә монда инде, әгәр дә инде шулай ук мәктәптән кайтканда баланың я дәфтәре җыртылган, я дәреслеге җыртылган, я инде аның өс киеме җыртылган, аның үзендә дә ниндидер физик кимчелекләр, яки шешкән урыннары, кара янган урыннары булса, менә бу очракта ата-аналар инде әлбәттә шаң суга башларга тиеш. Нәрсә булды икән минем бала белән? Бала әйтмәскә мөмкин. Ләкин менә ничек тә булса баланы әлбәттә әңгәмәгә чыгарырга кирәк. Менә мин монда нәрсә әйтер идем? Игътибарлы булырга кирәк. Менә һәрбер сыйныфның үз җитәкчесе бар. Сыйныф җитәкчесе. Әгәр дә менә моның беренче чаткылары күренә икән, монда инде укытучы, класс җитәкчесе моңа игътибар итеп, менә моны тирәнгә китмәскә юл куймаска тиеш. Һәм менә монда башта сыйныф белән ачыкларга тиеш. Аннан соң әти-әнисе белән гомумән педагогик киңәшмәдә менә мондый баланы ачыклау һәм буллинг ул җәберләү. Җәберләүгә дучар булган кеше, ә булли үзе җәберләүче. Менә бу җәберләүче белән дә аерым сөйләшеп, нәрсә этәргеч булган? Ни өчен ул бу балага каныга дип әйтикме инде, нәрсә ул канәгатьлек хисе табамы? Менә монда да төрле очрак булырга мөмкин. Бәлки бу бала тышкы ягы, кыяфәте белән аерылып тора. Гафу итегез, бәлки физик кимчелеге бардыр. Бәлки бу бала
Киресенчә, шушы коллективта ул ниндидер лидерлыкка омтыла, ә менә теге бала, шушы баланы башкалар алдында кимсетү өчен, аның дәрәҗәсен төшерү өчен буллинг башлый. Һәм менә монда күргәнебезчә Буралан Быковның «Чучело» карашкы фильмы. Менә монда төркем буллинг. Монда бер генә бала инде җәберләми бу кызны. Монда төркем белән җәберләү. Бусы куркынычрак. Бу легендар фильм шуннан да һәр вакыт актуаль булган проблеманы күтәрде. Кызганыч, бүген интернет заманы үскәндә, аның масштаблары да үсә әлеге буллингның. Семен Петрович. Менә без әлегә шул кыерсытылган башкалар тарафыннан шитләштерелгән бала турында сөйлибез. Ләкин дә бит сез әйткәнчә, менә аны оештыручысы бар, менә кыерсытучы бар. Менә шул турыда сүз алып барырга кирәк. Ул кыерсытучыда нәрсәдән ул теләк туган? Димәк, ул агрессив. Димәк, аның сыйфатында шушы балага карата агрессив, ул үзенең агрессивлыгын күрсәтә. Бәлкем ул өйдә дә шундыйдыр. Бәлкем ул өйдәген мәктәпкә сыйныфка алып килгәндер. Өйдә әлеге агрессияны күреп, шуны шунда чыгарырга мөмкин, шулай бер. Киресенчә, ул әтиәниләр исләре китә. Юк, минем балам андый түгел. Ул өйдә үзен башкача тотырга мөмкин. Ә менә аның әле иң куркынычы эчке агрессия булырга мөмкин. Менә без күп кенә тапшыруларны карадык бит, ул андый булмаган, ул тыныч булган. Ничек ул шундый юлга барган? Димәк, менә монда психологик, монда әлбәттә кимчелек бар, һәм менә монда психологларның ярдәме һәм әти-әниләрнең игътибары. Гомумән мин әйтәсем килә, әгәр дә мондай очраклар була икән, битараф булмаска иде. Без бит урамда да кай вакытта күрәбез, әйме? Менә ул элеккедән килгән, ул бойкот кебек булган, кемгә дә игълан иткәннәр, әйме? Рэкет булган, югары сыйныф укучылары, башлангыч сыйныф укучыларыннан акча сорыймы, аны ничектер җәберлиләрме? Менә монда бала куркып, әлбәттә, моны күрсәтмәскә мөмкин. Ләкин мин әйтеп узганымча, менә монда ата-ана баланың билгеләре белән генә кызыксынырга тиеш түгел, күзләренә карап. Ни өчен әле минем балам шулай мәктәпкә барасы килми? Ни өчен әле аның беркем белән дә аралашасы килми? Менә шушы сорауларга җавап табарга тырышып, ул әлбәттә инде үз баласы белән якын сөйләшергә тиеш. Бу чыннан да әйдәгез әле төрләре хакында да сөйләшик. Менә бүген Люция ханым, нинди төрләре бар шушы мыскыллауларның, буллингның нинди төрләре бар? Ну, беренче чиратта без инде әйттек, вербальный рус телендә әйткәндә. Ул инде сүз белән әйтешү, кимсетү ничектер, начар сүзләр әйтү, бер-береңнән көлү. Ә инде физик яктан, аны инде төрттерү, бер-береңне аяк салышу, шалу, кыйнау, мәсәлән, андый ишракларда бар. Һәм инде бүгенге көндә бик актуаль проблема кибербуллинг, ягъни социаль чертәләрдә балалар бер-берсенә начар сүзләр язып, яисә видеога төшереп, бер-берсен үртиләр. Шулай бит, әмнә сөйләшкән идек, шулай ук мин килешәм кичәдә шул киңәшмәдә булган идем, карап карасак, беренче сыйныф баласы күп очракта социаль чертәләрдә хәзер бар. Шулай бит, әмнә шул социаль чертәләрнең яшь ягыннан тыю 16-18 яшьтән алып кына киреп була. Шулай бит, балалар, димәк, алдылар үз яшьләрен һәм шунда керәләр. Нәрсә уланда эшли? Нинди уланда видеолар карый? Кемнәр белән уланда аралаша? Шуның барысы да бит балага йогынты ясый. Буллингның бер сәбәбе булып, менә баланың теге самоутверждение, үзен лидерлыкка чыгару, үзен иптәшләре арасында таныту да этәргеч булырга мөмкин. Менә кызганычка каршы бала гамәлләр белән бала моны аңлап та бетермәскә мөмкин, моның начар икәнен. Шуңа күрә без балаларга бит инде ярый белән ярамыйны аера белергә өйрәтәбез, яхшы белән яманлыкны аера белергә өйрәтәбез. Менә нәрсәдән башларга кирәк шушыны өйрәтү өчен? Моның турында сөйләшүебезне дәвам итербез. Семен Петрович, рекламадан соң бездән аерылмагыз.
Татарстан Яңа ғасыр каналда таяуны нуктасы тапшыру. Біз дәвам итәбез. Рекламага китер алдан Семен Петрович сезне бүлдерергә туры килде. Сәбәпләр хакында сөйләшә башладык без. Әйе, менә сезнең фикерегез лидерлык сыйфатлары дидегез сез. Беләсезме? Менә бу карап узган фильмда да анда коллектив юк. Коллектив булган җирдә ул хәл булырга тиеш түгел. Сез лидерлык турында сүз кузгаттыгыз. Ләкин ул бала буллинг аркылы башкаларны кыерсытып, рәнҗетеп, ул лидер була алмый. Ул лидер булган чиракта да негатив лидер гына булачак. Монда төркем буллинг бар һәм шәхси буллинг турында аерма аз гына бар. Шуңа күрә менә ризасызлык бәлкем. Бу чыннан да бик мөһим, чөнки төркем арасында хәтта изоляциялау, бер кешене аерым, мәсәлән, бер читләштерү, бу чыннан да ул бит безнең психологиядә әле гомумән кабилә булып яшәгән вакытлардан килә, кеше үзе генә калырга курка, нәрсә эшләргә соң менә шушы изоляциялә башлагач. Бу хәзер буллинг уже укытучыдан да башлана. Укытучы әйтә, бу бала миңа дәрес үткәрергә бирми дип, нигә чаткада яза, бөтен әтәниләрне бу класстан агрессивкага чыгара, шундый состояниегә, и уже әтәниләр язалар, барыгыз инде китегез бу мәктәптән, безнең балалар дәрестә нормаль укый алмыйлар дип, шулай берничә хәл булды, шулай әтәниләр килделәр. Шул турында именно что учительница начинает. Бу укытучыларга бәйле тагын бер ситуация, әйдәгез әле видеосына карабызык, аннан дәвам иттербез. Татар мәктәпләрендә балаларны алай дип кыерсаталар дип әйтә алмас идем. Татар мәктәпләрендә алай булмаса да икенче форма бар. Татарның шундый формасы балаларның үзара мөнәсәбәтендә генә түгел, ул укытучыларның балалар белән арасындагы мөнәсәбәтендә чагыла торган бер әйбер бар. Мәсәлән, физкультура укытучысы минем кече кызыма нәрсәләрдер әйткәләп карады, аннан мыскыл итеп көлеп карады, бер көлде, ике көлде, әмма бала бит авторитетын яшерәсе килми. Икенче тапкырында ул аны аты юлы белән озатты һәм кем икәнен бик яхшы итеп аңлатты. Мине әлбәттә класс җитәкчесенә чакырдылар. Класс җитәкчесе мәсьәләсендә мин тагын шуны беләм, ул да әзрәк кенә бер баланы икенчесеннән аерыбрак, тегеләрне бер-берсенә каршы куебрак тәрбияли торган бер ханым. Ул мәсьәләдә дә мин балаларымны карап торам, анда да мин аңлаттым, әгәр дә укытучы баланы шул дәрәҗәгә җибәргән икән, аны арт шәрифләренә тибеп мәктәптән куып чыгару хәерле дидем. Укытучы моңа класс җитәкчесе бик аптырады. Ничек инде ди алай була алады? Ничек инде? Мин әйтәм, мин үз баламны якламасам, аны кем яклар? Ничек бәялисез менә шушындый карашны, Семен Петрович? Мин Искәндәр Сиражиның фикере белән килешмәс идем. Бу беренче чиратта аерым очрак кына. Чөнки мәктәпләрдә укытучыларның монысы минем ярата торган бала, монысы минем яратмый торган бала. Дигән төшенчә булырга тиеш түгел, әйме? Дигән төшенчә булырга тиеш түгел. Булары уртак балалар, аларында ничек карасаң да яри дигән фикер гомумән укытучыда булырга тиеш. Укытучы өчен бөтен балаларда бер тиеш. Ул чыннан да шулаймы соң, Раил? Минемчә, бала кеше, менә әтиәнидән башка бер кешегә дә кирәк түгел инде ул хәзерге дөньяда. Минем шундыйрак фикерем, ләкин хәзерге вакытта карасак, менә әлбәттә укытучыдан да тора. Укытучы, әгәр үз эшен ярата икән, ул әлбәттә инде үзенең димәк, менә эшләү әйберләрен дә яратачак, димәк балаларын да ул яратачак һәм аларга белем дә бирергә теләге була һәм тәрбия дә. Гомумән без әйтәбез бит, балаларны яратмаган укытучы ул мөгаллим булып, гомумән эшләргә тиеш түгел. Без моны менә үзебезнең коллективта да еш кына әйтәбез. Менә сез укучыларыгызга, үз балаларыгызга караган кебек карарга тиеш. Менә сез үз балагызга укытучының шулай әйткәнен риза булыр идегезме? Юк икән, димәк, сез дә ул балага андый сүзләрне гомумән кимсетү турында сүз булырга да тиеш түгел. Менә әгәр дә бала бар кешедә сезнең кебек түгел бит. Әгәр дә әлеге укытучы әйтсә, мин яратам әлеге балаларны диргә мөмкин, мин чын күңелдән яратам, мин хәтта уйламыйча әйтелергә мөмкин бит әлеге сүзләр. Менә шаяртып, әйме? Әтеге баланы күтәреп алады, һәм чынлап та инде укытучы шулай шаярды бит. Әни эшләп әле миңа шулай да шаярмаска. Кызганычка булырга
мөмкин. Менә шуңа бик булдырмаска иде андый очракларны мәктәптә. Шуңа күрә мин мөгаллимнәребезгә әйтәсем килә. Әлбәттә, без иң беренче чиратта тәрбия үрнәге, тәртип булдыручы һәм барлык яктан да укытучы үзе үрнәк булырга тиеш. Сөйләмендә дә, киемендә дә, тотышында да, гомумән һәр яклап. Әйе, укытучыдан гына тормый, барлык олы кешеләрдән. Минем фикеремчә. Чөнки менә карап карасак, буллингның тагын бер сәбәбе ул бит укытучыдан, баладан гына тормый, карасак безнең телевидениедагы тапшыруларга, мәсәлән, киноларга, сериалларга, анда бит гел менә хәзерге тапшырулар яшьләр карый торган. Әйе, бер-берсенә батыл диләр. Бер-берсенә сүз әйтешеп, бер-береңнән көлү, бер-береңне мыскыллау. Хәтта өйдә дә, гаиләдә ир кеше хатыныннан көлә, ничектер кимсетә, мыскыллый, хатыны кайнанасыннан көлергә мөмкин, шулай бит. Әйе, баласы күрә бит. Һәм олы кеше аны аңласа, бу ничектер, сәйер дип, бала бит аны нормаль күренеш дип аңлый. Профилактика булырга тиеш бу хәлгә. Иде баланы кагып торсалар, гел начар ягын гына күрсәтеп, баланың самооценкасын төшереп торсалар, бала нигә икенче учебный коллективка барганда уже видыннан, бөтен поведениясынан күренә, бөтенесеннән курка, ничектер бөтен как физиогномикасынан даже күренә, как будто бала, вот икенче балалар белән мин сөйләшкән идем, кем аны кайсытыга барлыкка китерәйин дим. Әйтәләр, такое лицо, так и хочется ему по морде дать или пнуть, или плюнуть на него хочется диләр. Әйе. Нишләтергә соң шушындый корбан дип әйтәбез инде, үзен гел корбан итеп хис итә торган кешеләргә ничек туктатырга? Ул әгәр дә гаиләсе шундый икән, ул бит гаепле түгел, аның гаиләсе шундый булган. Нишләргә ул балага? Әниләр белән эшләргә, во-первых, во-вторых, уже даже начиная с поведения, баланың даже походкадан башлап эшли башлыйбыз. Да, самооценка күтәрәбез. Әле мин классный руководительгә да килеп әйткән как раз нечаянно просто электик туган кенеп шул баланың иде. Мин димен, әйдәгез, тәмнүшкалар китергән инде. Әйдәгез димен, һәр бер бала яхшы сүз шул бала турында әйтсен әле дип. Кемдер әйтә, ул аккуратный, икенчесе әйтә, ул добрый, тагы нәрсәдер әйтә башладылар, һәр бер бала. И монда учительница, классный руководительна әйтә, ой, минем вакытымда юк инде, давайте бетерегез дә, әнә тәмнүшкаларыгызны алыгыз да, киттем. Үстерергә кирәк, чәчәк бетерде шул нидә, прям весь. Гөлия ханым, авылда бармы әлеге проблема? Авылда, менә безнең авыл инде бик зур түгел, мәктәбебез дә бик зур түгел. Мен әйтер идем, андый проблемалар дип бар, ансыз берничек тә булмый инде ул. Менә безнең, мәсәлән, мәктәптә шундый проблемалар булса, без балалар белән бик эшлибез. Балалар белән җыелышып, аның турында бик күп сөйләшәбез инде без. Алар чит җиргә китәсе проблемаларны күп күтәрәбез инде. Элеккедән килгән ул физик буллинг күбрәктер инде, менә бит бүгенге көндә иң куркынычлы аның мораль, менә бу психологик буллинг. Менә баланы сүз белән шулай итеп үзе аңа карашы белән кимсетү, ул әле куркынычрактадыр. Һәм менә аны, ул ни өчен куркыныч? Чөнки аны тиз генә ачыклап булмаска мөмкин. Әти-әнисе дә күреп бетермәскә мөмкин, укытучы да күреп бетермәскә мөмкин. Һәм менә монда инде әлбәттә юкка гына мәктәпләргә психологны кертмәделәр. Монда инде гомумән бөтен коллектив, мин укытучыларыбызга да әйтәм, һәр балабызга без игътибарлы булырга тиеш. Менә без коридордан барабыз икән, бу минем сыйныф укучысы түгел дип әйтү кирәк түгел. Ул безнең укучыларыбыз. Шулай ук менә урамда, мәктәп укучысы күрәбез. Ул да ниндидер тәртипсезлек эшли. Тагын мин шуңа әйтәм, без бер нинди тайпылышка да олылар, укытучылар,
битараф булырга тиеш түгел. Семен Петрович, менә бу чыннан да безнең идеаль укытучылар хакында сүз бара. Барлык укытучыларны да шулай идеаль үзләре тоталар дип әйтеп буламы? Һәм әгәр дә укытучыда да гаип булса, нәрсә эшләргә кирәк? Һәр мөгаллим дә, менә сез әйттегез, идеаль булырга тиеш дип. Һәр мөгаллим дә шундый булырга тиеш, әлбәттә. Булмаса? Беләсезме? Менә бу җәберләү, кыерсыту булган очракта, сыйныфта, ул бит бала сыйныфташлары тарафыннан кыерсытыла. Беренче очракта моны сыйныф җитәкчесе күрергә тиеш. Сыйныф җитәкчесе күрдик. Ачыкларга име. Менә иң мөһиме бу очракны тизрәк ачыкларга кирәк һәм аны инде тамырыннан булдырмау. Әтиәниләр белән эшләүне үстерергә кирәк. Әтиәниләр белән. Әгәр дә әтиәниләр белән эшләмәсәләр, аны берничектә киметеп булмаячак. Менә сез әйткәнчә, мәктәпкә керткән психолог, мәктәптә эшләүче психологларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Шул психологлар ярдәме белән бу җәберләүне, кыерсытуны психологлар белән аралашу. Аннары тагын бер хата бар әтиәниләрнең. Менә ул бер кайчан да үзенең баласының гаебен танымый. Менә бу иң куркыныч әйбер. Ул шунда ук башка бала ул шулай әйткән, туктагыз әле. Әйдәгез башта сезнең яктан карыйк. Аннан соңна әгәр дә сезнең яктан бер нинди ялгышлык юк икән, аннан инде башка якны карарбыз. Менә иң мөһиме бүгенге мин инде һәр вакыт әйтәм. Балаларны түгел, кызганычка каршы әтиәнне тәрбияләргә кирәк. Фәния ханым, нәрсәдән башларга алгоритм формасында? Менә әтиәнигә сизде, аңлады, нәрсә эшли башларга кирәк? Сизде, аңлады, это уже поздно. Сизде, уже баланы нителер кагалар. Все уже. Надо башларга кирәк әтиәниләр белән, вот класс ниләр сәгатьләр эшлиләр балалар белән ул проблеманы сөйләшәләр. Вот как раз у темаларны на родительских собраниях нужно проводить. Балалар белән кирәк дружба, любовь турында, выручка, патриотизм, да, вот именно, да, вот шундый темаларга кирәк. Не на саму проблему. Проблема хакында сөйләшеп кенә түгел, шулай бит. Начарлыктан этәрелеп түгел, яхшылыкка тартылып булып чыга. Әгәр дә инде ул дучар булган икән, бүген безне карап утыралар тамашачылар, алгоритм формасында. Ну беренче чиратта менә мин килешәм, сыйныф укытучысына әйтергә кирәк, психологка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әтиәнисе белән, гомумән шул коллективның әтиәнисе балалары белән бергә эшләргә кирәк. Мәктәп алыштыру проблеманы хәл итәргә мөмкинме? Иң соңгы очракта гына, әгәр дә инде бер нинди ярдәм күрсәтә алмыйлар, менә бу очракта инде башка сыйныфка күчереп карарга мөмкин. Әз генә коллективны алыштыру максатында һәм бу баланың үзендә ышаныч туар дигән өмет белән инде бәлки бу очракны тәкъдим итеп була, ләкин бу әле ситуациядән чыгу, проблемадан чыгу юк түгел. Ул яңа коллективка баргаштан яңа кеше булачак. Менә бүгенге тапшыруда катнашучылар тәгаен беләләрдер. Русча әйткәндә шундый понятие бар. Школьная служба примирения. Школьная служба примирения. Мәктәптә килештерү хезмәте. Менә мәктәптә килештерү хезмәте буенча бүгенге көндә шушы мәктәп балалары, менә беләсез бит, мәктәп үзидарәсе дигән әйбер дә бар, бит, үзидарәсе. Үздәре хәл итәләр, менә. Шу бу өлкәдә безнең Татарстан Республикасы мәгарифне үстерү институты зур эш алып бара. Һәм балалар катнашканга күрә бу әле отышлырак та. Шулай. Рәхмәт, Фәния апа. Вот мин институтта КФУда преподавать иткәндә һәрбер группаларда по педагогической психологии, вообще по психологии здоровья гел әйтә идем, ничек балаларны нитәргә үсем өчен самостоятельную любовь к себе прививать. Уважение, самоуважение должно быть. Не столько любовь к себе, сколько самоуважение. Во-первых, әлеге ситуация нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Әтиәниләр өчен дә
балалар өчен? Күбесе вот әти-әниләр куркалар ул проблеманы нитәргә ашырга. Во-первых, шул вакытта обязательно кирәк бөтенесе белән сөйләшергә, ну не касаясь личности. Ширин яшергән үлгән диләр, куркырга кирәк түгел. Школьный психологка бармыйлар алар. Бүген безнең тамашачыларыбыз да кем шуның белән берләшкән үзләренә файдалы мәгълүмат алганнардыр дип ышанасы килә. Бер-беребезгә игътибарлырак булыйк әле. Саубуллашабыз, исән-имин булыгыз.